Асылыш. 14-нче бүлек. Шул сак мин караным да, Сион тауында бәрәс, уның менән бергә маңлайдарында бәрәстең исеме һәм уның атаһының исеме язылган 144 мең кеше торганлыгын күрдем. Мин күктән шарлавык тавышына һәм көчле күк күкрәвенә охшаган тавыш ишеттем. Был тавыш арфасларның арфала уйнаган тавышы кеүек ине. Тәхет, 4 янияһе һәм акакалдар алдында яңы йыр йырланды. Ул йырды ердән коткарып алынган 144 мең кешенән башка беркем дә өйрәнә алманы. Улар бер тапкырда катын-кыз менән булмаган, шул аркала сафлыктарын хаклап калган кешеләр. Улар бәрәс кайда барһа, уның артынан шунда барусылар. Улар барлык кешелек араһынан коткарып алынды, һәм Аллага, һәм бәрәскә беренчеләрдән булып багышланды. Уларның телдәрендә ялган булманы. Улар саф булды. Унан һуң мин күк йөзендә осып барган тагы бер фәрештәне күрдем. Уның ердә яшәүче һәр милләткә һәм нәселгә, телгә һәм халыкка yetkерү өчен мәңгелек һөйөнечле хәбәре бар ине. Ул көчле тавыш менән: Алланан куркыгыз, һәм уны данлагыз, чөнки уның хөкем сәгате килде. Күктелә, ерде, диңгезде, һыу сыганактарында булдырусыга табыныгыз. Тине. Уның артынан килгән икенче фәрештә булай тине: Бөек Вавилон емерелде. Емерелде, чөнки ул бөтен халыктарны да үзенең ялкынлы фәхешлегенең шарабын эсергә мәҗбүр иткән. Уларның артынан килгән өченче фәрештә көчле тавыш менән булай тине: Кем януарга һәм уның һынына табына, үзенең маңлайына яки кулына януар тамгаһы кабул итә. Алланың нәфрәт кәсәһендә әзерләнгән, шыйыклатылмаган ярһау шарабын эсәсәк. Изге фәрештәләр һәм бәрәс алдында ут һәм көкөрт эсендә газапландырыласак. Уларның газап төтене мәңгенән мәңгегә күтәреләсәк. Януарга һәм уның һынына табынусы, уның исем тамгаһын кабул итүсе, һәр кем көндүз дә, төндә дә газаптан тынгы күрмәясәк. Бында Алла әмерен үтәгән һәм Гайсага инанган изге кешеләрдән түземле булуы кирәк. Мин күктән үземә өндәшкән тавыш ишеттем: Язып куй. Әлеге мәлдән башлап Раббыныкы булып үлгәндәр бәхетле. Әйе, улар үзләренең авыр хезмәтләреннән ял иттеләр. Чөнки эшләре улардан калмай арттарынан барасак. Тей рух. Мин караным да, ак булут һәм булут өстендә Әдәм улына охшаган зат ултырганын күрдем. Уның башында алтын таж ине, ә кулына үткер урак тоткайны. Алла йортынан тагы бер фәрештә сыгып, булут өстендә ултырусыга көчле тавыш менән: Урагыңды ал да ур, чөнки урак вакыты йитте. Ердә уңыш өлгерде, дип кычкырды. Шул сак булутта ултырусы үзенең урагын җир өстенә ыргытты, һәм ердә уңыш урылды. Күктәге Алла йортынан икенче фәрештә сыкты. Уның да үткер урагы бар ине. Ут өстенән хакимлеге булган тагы бер фәрештә корбан килтерү урынынан сыкты. Ул үткер урагы булган фәрештәгә көчле тавыш менән: Үзеңдең үткер урагыңды ал да ер өстендәге йөдем тәлгәшләрен яй. Чөнки уның емештәре өлгерде, дип кычкырды. Фәрештә үзенең урагын җиргә ыргытты ла, ер өстендәге йөдемде йыеп, Алланың ярһаулы изгесенә ташланы. Ул йөдем кала эргәһендәге изгестә тапатылды. Изгестән аттың югәненә тиклем тәрәнлектәге 1600 стадия алыслыгында кан акты.